Devam ederiz. 763 hadis عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال جابر بن عبد الله أيتا بينما النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة bir vaqtda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma hutbesi biraydı. Hem biz şundaydık deydi. وقدمت غير إلى المدينة. Hem şu vakit Medine'ye Sevde karavanı kildi. Yani başka ilden türlü tovarlar bilen нәрсе килә? Sevde karavanı kile. فابتدرها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى لم يبقى معه إلا 12 رجلا. Шунда bu karavanның килүен ишеткәч, Җомга хутбасын тыңлап утырган кешеләр торып, шул сәүдәгә таба, шул караванга таба йөгерәләр. Һәм Пәйгамбәрбез янында бары тик 12 кеше кала. Бары тик 12 кеше кала. فقال رسول الله шунда Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Валлази нафси бияdihi", хамин җаным аның кулында булган зат белән анд итәм, ягъни Аллаһ белән. "Лау татабагътум хатта ла ябqa минкум ахадун ласала бикумул вади нара". Әгәр сез бөтенегездәген шул караванга йөгергән булсагыз, һәм хәтта монда бер кеше калмыйча җомга хутбасында, шушы вади, шушы тигезлек, ягъни Мәдинә тигезлеге, ут белән тулар иде ди. Ут белән тулыр иде ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. فنزلت هذه آية һәм шунда шушы аят төшә Аллаһтан: وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا فَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا. Һәм ди Аллаһ Сүбхәнәһү тәгалә алар ди сәүдәне күргәч, янде аларга охшаган, янде аларга кызык булган нәрсәне күргәч, алар ди шунда таба омтылалар, ыргылалар һәм сине баскан килеш калдыралар ди. Кемгә әйтә? Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям. وقال һәм әйтә في الإثنى عشر, кем әйтә моны? Моны әйтә Җабир ибн Абдуллаһ. في الإثنى عشر الذين ثبتوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر. Һәм килде бит хәдистә, Пәйгамбәребез янында бар тик 12 сахаба гына калышы җомга хутбасында. Һәм булар арасында кем була? Абу Бакр һәм Умар радиллаһу анһума. طيب. الشيخ زيد أيتا كانت صلاة الجماعة قبل الخطبة وكان النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه وأولا ثم يخطبكم ثانيا. Элекке вакытта җомга көнендә башта җомга намазы укыла торган булган. Бәйрәм намазындагы шикелле. Аннары соң гына намаздан соң гына хидмәт эшләнә торган булган. فلما قدمت هذه الغير من الشام وهي بحاجة إلى الطعام ابتدروها. Һәм инде уйламасыннар өчен төшле дәресне тыңлаучылар менә сахабалар шулай киткәннәр, ничек аны юк. Шушы сәүдә караваны килгәч, алар үзләренә ризыклар алыр өчен шунда чабалар. Ни өчен? Чөнки белгәнебезчә Мәдинә, Мәккә җирләре булар таулыклар, монда бернинди иген дә үсми, бер нәрсә дә юк. Аларның бөтен ризыклары каян килә торган була? Финиктан кала. Шит җирләрдән, ягъни башка җирләрдән сәүдә караванына килә. Һәм ул бит көн саен килә торган булмый, айга бер тапкыр, ярты елга бер тапкыр. Хәтерлисезме, әлеге хәтта шу СССР вакытларында кешеләр ниндидер товарга икешәр көн, төннәр буе чират торалар иде. Әгәр чират тормаса, аларга эләкми. Шуның өчен алар шул хаҗәт белән алар шунда чыгып йөгерәләр, үзләренә әйбер алырга өлгерер өчен. وخرجوا من المسجد ظنا منكم أن لا خرج على من جلس ولا خرج على من خرج. Һәм сахабалар мәчеттән чыгалар, алар белмиләр. Ягъни алар белмиләр у вакытта хутбаны калдырып китүне харам икән. Ягъни алар утырсаннар ярый, утырмасаннар ярый дип, шуның әгәр сахабалар белгән булсалар моның гына икән, берсе дә тормас иде. Хәтта ут төшердәгән берсе дә тормаган булыр иде. طيب. فأخبركم النبي صلى الله عليه أن خروجهم خطأ. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итәрсә, шуларның чыгулары хата икәнен, ялгыш икәнен. Ва аннакум лау, һәм инде әйттек, әгәр алар бөтенесе чыккан булса, шушы дала ут белән тулыр иде. Ут белән тулыр иде. فلنزلت بهم عقوبة من الله بحيث يسأل بهم الوادي نار. Масын әйттек.
Һәм шуннан соң инде җомга хутбәсе ничек әйләнә? Шуннан соң инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям башта вагаз сөйли торган була. Вагаз сөйли торган була. Аннан соң гына инде җомга хутбәсеннән соң нәрсә? Аннан соң гына инде җомга намазы укыла торган була. Һәм бүгенге көндә дә нәкъ шулай. Аллаһу әгълам.